Хайырлы күн, құрметті милеттестер, есенмісіз. Эфир толқындарында қабат шешме тапшыруы. Сіздің білен бүгін студия мен Рамиз Сафин, һәм оператор Ахмет Мүдәрисов ішлейшек біз. Ульянск өлкәсі узған ел ниндидер белгісіз себептер арқасында татарша диктан язуда қатнаша алмаған еді. Шуңа күрә быйыл Бүтіндүния татар конгресс сайтында бірінші хәбәр болуға олар үзләрен рәсми рәвештә теркәп тә куялар. Ұйыштырушылар бұл хақта Өлке татар газетісінде да, Тілекнің яшьләр сайтында да иғлан шығаралар. Сондықтан диктант язара тілеушілер байтақ жиыла. Сімбірлерінің әдәби татар тілінде язма имтихан барыш хақында алдағы язмада сөйлерміз. Мұға қадар Ульянск татар мәдәниет үзәгінде өлкәннәріні һәм балаларыны жырларға һәм бейірге спектакльләрдә ойнарға үйрәтәләр иде. Ә бүгін бірінші тапқыр сімбірлер мәдәниет үзәгінде татарша диктант язарға жиылдылар. Әйтегіз әле, че русча хәрефіне сізге ше дейбі құрғамы, че дейбімі? Ше дейбі кем әдәби тілде алай болса, әйе, ұқырға тұршам. Мешке бил. Міне көресіз ме? Қаршығызда нәрсе ол? Білесіз ме? Шашқы шақмақлары тісі тізілі тіккен ұртлар. Ол ұртларда яшиле құртлар. Құртлар? Менде құртлар. Татлыдан татлы бал жиялар. Шәмге яраклы балауыз қиялар. Ерак-ерак жерлерге үшіп кетелер. Укларын кодасалар, илаталар. Аларның йортларын мәк шешеке кебек кызылға, үлән тісли яшілге, күм тұсыман сарыға, күк тісли зәңгерге, түрлі-түрлі матур тісләрге бояғанлар. Диктант язар алынан текстін оқушы Әлфия Бүддинованың әнә шулай «Ш» хәрефін ничек оқырға деп сұрауы шырақлы түгел. Чөнки бу як татар мишәрләре әлеге авазны үзара оралашқанда жерле диалект белән «С» деп сөйләшәләр. Мисал өчен өлкәнең төньяк-көнбатышында яшәүчеләрдән «шәшәкле шиләк» сүз тезмәсен «тәтәкле силәк» деп әйтүендә еш ештергә туры килә. Төбәкләрдә яшәүче кешеләр өчен, диктант язучылар өчен Абдулла Алишның «Нишкә бил» әсәрен сайлап алганнар. Менә без аны укып өйрәнеп карап чыктык. Төбәкләрдә яшәүче татарлар өчен текст авыррак дип уйлыйм мин. Чөнки туры сөйләм, тыныш билгеләре бик күп, сорау билгеләре бик күп. Алдагы елларда менә төбәкләрдә язучылар өчен җиңелрәк текстлар сайлансын иде. Ә диктант язуны оештыруга төбәк татар автономиясының яңа буын яшьләр хәрәкәте алынган. Бу ел мына бик зур шатлык дип тә әйтеп әйтәсем килә, чөнки кызыксыну бик зур иде яшьләрнең. Шәһәр яшьләре генә түгел, безнең үзебезнең яшьләр оешмасына дагы яшьләр генә түгел, югары белем укуларында укучы, татар телен бик әйбәт белмәүче, бытовой өрендә генә сөйләүче яшьләр дә бик теләп катнаштылар, чөнки үзләрен сынап карыслары килде. Һәм шулай шунда әйтеп китәсем килә, быел яшьләр бер айдан элек әзерләнә башладылар. Татар әдәбиятын укыдылар. Гаяз Исхакыйның күз повестен укып бетерделәр дип тә әйтәсем килә, укып кына түгел, безнең татар мәдәният үзәгендә түгәрәк тә эшли. Алар күз спектаклен куйдылар да шуны да бик яратып карадылар. Диктант язуны оештыручылар башта төркемне икегә татар телен камил белүче һәм аны сөйләшү, аралашу өчен генә кулланучыларга бүлергә уйлаганнар иде. Соңрак бер фикергә килеп, бергә калдырырга булдылар. Татарча диктант акциясенә бик теләп катнаштык. Кызганыч, алдагы елларда ниндидер сәбәпләр аркылы без катнаша алмаган идек. Быел укытучылар үзләренең өлкән класс укучылары белән яшьләр бик теләп җыелдылар. Яшьләр генә түгел, гомумән менә мәктәпкә бернинди мөнәсәбәтләре булган өлкән кешеләр дә килделәр, бик теләп язалар. Менә бу диктант ул татар теленә, үзебезнең туган телебезгә игътибарны юнәлтергә. Зок еллардан соң беренче тапкыр диктант язучыларның уртак фикере мондый. Эшне алдагы елларда да дәвам итәргә һәм аңа күбрәк яшьләрне тартырга кирәк. Мин мәктәпне күптән бетергән булсам да, без диктант яздык. Диктант язу бик күңелле, но текст бик авыр булды, чөнки анда ниндидер сүзләр, алар казаннар, казанча сүзләре безнең өчен бирсәк авыррак. Авыр булса да, мин укытучы булсам да, миңа комиссия бишле куйды. Мин тырыштым, мин үзем без белгәннәремне яздым. Киләсе елга Алла теләсә, Худай кушса киләмен, тагын язырга диктант. Мин татарча диктант беренче тапкыр катнаштым. Бик җиңел әйтеп текстны булмады. Аннары үзем дә татар телен өйрәнмәдем. Чөнки бездә урыс мәктәбе иде. Идә әни әти белән татарча сөйләшәм. Шуңа күрә яхшы беләм инде. Бик тырыштым, яхшы яздым. Мәтәм үзенә ашады. Кирәк шул һәм орфографика, грамматика язарга аннары өйрәтү инде.
Хем ұнатылмасқа, шыны өзің татар тілің. Ол керек, обязательно. Ильяс білен Динесіман, бік көплер бұ күнні қабат мектеп иларына қойтып, азғана болса да татар тілінде язу күнікмелеріне де үйреніп кеткендір. Мұнсы да файдалы бет. Тапшырубызды дәвам етебіз. Сыр түгілі башқа бік көп жәлелшілер, хәм бейік отан соғышында хәлек болған татар язушылары орасында танылған шағыр, балалар язушысы Абдулла Алиш есімі нешіктер Гіл Шәуледе, икінші пландағы язушысы маңқалайды. Сыңғы уақыттаның яқташылары хәм туғанлары өз уақытының танылған язушы есімін мәңгіләштіру бойынша шоқты еш башқарылар. Алиштың туған ауылында Спас районы кейікте аңа бюст қойылды, музейі ашылды, китап шықты. Шағырының 110 иллығына бауышланған чараларда есе язушының бюсты яңартылды. Болғар шәһәріндегі Абдулла Алиш музейінде яңа экспонатлар тұрған экспозициялар да ашылды. Бик көп саны татар язушылары, шағырының туғанлары һәм көрші түбәкләрдән килгән қонақлар қатнашында узған юбилей чараларынан біздің репортаж. Шыннан да оештыручылар тарафынан бұл күнді татарның танылған язушысы Алишқа бағышланған байтақ шаралар планлаштырылған. Олардың біріншісі әлбетте енді оның туған ауылы Күйікте башланып кетті. Ауыл клубы янындағы бақшада әлекте шағырының гипстан ішленген бюсты бар еді. Район жетекшілігі танылған яқташыларының юбилейіне оны яңартырға ойлаған. Қазір фашист тұтқынлығында өлімні батырларша қабыл еткен Абдулла Алиш ауылдашылары қаршында бронзадан қарап тұрашақ. Оның ішлегенде де скульптормен мәрәжәгать белән ни анда карап, ошыймы, юкмы, җыелып, Мансур Хәсәнчеләргә барга җыелып кайтып, шушы бюстны ясадылар, ултыру зур нәрсә. Бюстны ачу тантанасында чыгыш ясаган язучылар, туганнары Алишның батырлыгы турында, аның иҗаты әле тулысынча иренелеп бетмәү хакында да сөйләделәр. Ульян өлкәсеннән килгән шагыйр Рауил ага Шафигуллин үз тәсирләрен шигъри юллар белән әйтеп бирде. Рәхмәт сезгә Абдулла Алиш өчен. Бездәге шәһәрдән томаннарга күмәләләр икән бу яклар. Дугайлыкта кишләшәләр кебек сару тутлап йөргән яш атлар, ак бизатта җиле бузатысы, кляш йөзле яп яш Абдулла. Әй Ходаем, яна киек күген сагыш булытыннан яптырма. Үрә баса, ак биз тапырчына, нур сибелә кебек ялыннан тота алмадым. Хистән айныганчы юрга киткән иде янымнан. Һәм дә кинәт кышлар тавышыннан басылгандай булды сагышым. Ишеткендей булдым шул чагында әллә кайдан Алиш тавышын. Моннан 6 ел элек авыл китапханәсендә Абдулла Алишка багышланган экспозициядә булдырылган. Алиш бәйрәменә кайтучы кунаклар да анда булып, гомере 36 яшендә фашист төрмәсендә эзелгән язучы турында яңа мәгълүматлар таба алганнардыр. Абдулла Алиш туган йорт нәкъ менә шушы урында булган. Кызганычка каршы бүгенге көндә инде әлеге йорт юк, ләкин шушы урында авылның балалар бакчасы. Әмма ләкин Абдулла Алишлар яшәгән йортның ишек алдындагы менә шушы ташамбар бүгенге кадәр сакланып калган. Сүз дә юк, юбилейга ныклап әзерләнгәннәр, яңа бюста куелган, музей дә ачылган, ләкин ни кызганыч, Алишның әсәрләрен туплап, китабын чыгаруны гына онытканнар. Бик урынлы сорау, бик дөрес сорау. Без берничә җитәкчегә, берничә иптәшкә спонсор ярдәме дә сорап язган идек. Кызганыч ки, ярдәм күрелмәдек, әмма ләкин ул плановый булырга тиеш. Безнең бит Татарстан китап нәшриясе Аллаһка шөкер эшләп тора. Президентыбыз баш қалдырмай, біз бұл қатабызны нешікте түзетірбіз. Абдулла Алишның әкиетлерінде, аның әсерлерінде балалар бік күте. Бүгінгісі өзгейетті бейгілікті туған тіл турында барған шақта. Әгер де біз шушы Абдулла Алиш әкиетлері білен балаларымызны тәрбиелемесек, шушы классикіміздің да китаплары киштәләрдә тормаса, балаларның өстәлендә тормаса, ул дөрес булмас иде. Менә шушы уңайдан чыгып кына дип әйтим, без аны ничек тә булса чыгару юлын уйларбыз. Күп кенә безнең классикларыбызның җырнап та элек без үскәндә дә төрле төстәге сурәтләр белән әкият геройлары белән чыга торган иде. Сер тотмас үрдәкләренә хәтерлисездер әле. Мин дә хәтерлим. Хәзер инде технология да алга китте. Хәзер инде дөресен генә әйткәндә балаларның карашы да икенчелерәк. Шуңа күрә төрле форматта, төрле матур сифат белән ул китапларны укучыга тәкъдим итү ул бик тә урынлы дөрес әйбер. Мин һәр даим татар китапханаларына кереп торам, хәбәр алып торам. Востребован, проще айтсак, Абдулла Алиш востребован.
Ама лекен магазинларда табып болма. Туғанлары жайында ақшасында тапқанлар. Язышы турында истеліклер, аңа бағышлап язылған шығырларыны топлап, Алиштың туғаны Азат Абысын кешіп, өз ақшасына хейкеліне шешеклер деген китап шығарған. Не қызғаныш, тиражығына не бары 50 дәне. Бик ордық білен жиылды, лекен шылайда мәтен 100-ын яшлеген жылыға нешікле болса, истелі дерге керек деп, бик тұрышты менде, бик ауыр болды. Қазір үлкен кіші бетінде қазір. Бары бір іштедім, бары бір тұрыштым. Әкінің екінші арсында қонақлар Киік ауылынан Бұлғар музейті елғына келдер. Бірді язушы Абдулла Алишының юбилейіна бағышлап, мақсус әлігі шушы музей ашылу тантанасына қатнаштылар. Бұлғар музей тыйылығында 19-шы ғасыр башында салынған таш юртта Абдулла Алишының дәулет тарафынан болдырылған бірінші музейі ашылу да оңа қарата болған ихтирамны көрсеті. Идеясы Митимир Шарипишінікі. Оннан соң ол аға мұражағат етті қам Митимир Шарипиш. Мен шушында біздің именні ауылда түгіл, әмінамында Бұлғарда музейін ясарға, шіркен мұнда мұнда бұжырқларда, мұнда бейік ватан соғысы жеңішілерге Бұлғар спас турында музей бар қаймыне, шын ке бүтін туристар мұнда келе бекені, біздің имен Абдулайшыны біліп тұсында үшін мен шулай шынды идеи мен мүмкін шәріп шақты. Бірі де енді әлбетті ауыл күрініші сүретіленген, әмінді ғайлелерінде болған шәхсен әйбірлер қызғанышқа қаршы жоқ. Әмі лекен, мені аларының инсталляциясы құшатып, табылған әйбірлер береді орнаштырылған. Язушының бәйрәмге келген туғаны Гүлшат апа музейға бөле кетіп, Алишының бір туған сіңлісі Мәриям апаның шәхси әйбірлерін де тапшырды. Туғанлары әйтуінше, башқа бик көп жәлелшілер, һәм Бүйік Ватан соғышында һәләк болған татар язушылары арасында Абдулла Алиш есімі йыллар дәвамында ничектер күләгеде икенче пландағы язушы сыман қала килде. Һәр вакытта жүрәк әр нидер ишеттә қала ул, шиттә, ничектер Алишны мискен, шундый нидеде бер спектакльдә Әсәр Шакиров уйнады. Мискенләнеп, менә аның шул вакытта Рқия апа Алишның иптәше хатыны жылады, неге мені шақырмадылар икен, Алиш мұнды түгіл. Язушыларда шулай еттілер, міне, барысында да әсерлеріні Абдрахман Асалямов Хавзида, Шайхиман Нурда язғанда да, міне, оларыны нешіктір Алишны, міне, шул жәйі рухындағына көтеріліп кетіп, күшті рухлы күшіге әйленген деп тасырлылар. Фашист тұтқынлығында 36 яшында ғұмыры үзілген шағирге бағышланған тантана район мәдениет йортында дәвам етті. Анда аның шиғырлары оқылды, әкиетлерінен үзіктер көрсетілді. Бәйрәмде Татарстан язушыларының Абдулла Алиш премиясы лауреатында иғлан еттілер. Конкурсқа тәқдим етілген 7 кандидатурдан язушы Факил Сафин ең лайықлысы деп табылған. Мен өзім ғұмырым бойы, өзімнің енді қызмет вазифам бойынша да, олар енді көңілім қошу бойынша да балалар белән эшләдем. Енді Абдулла Алиш балалар язушысы. Һәм инде ул матурлыкка, тәрбиягә өйрәтә торган язучы. Менә мин гомерем буе балалар белән эшләгәндә, аның иҗатында балалар белән өйрәнүгә зур хезмәт куйган кешеләрнең берсе. Шулай итеп, татар әдәбияты ел язмасында үзенең лаеклы урынын тапкан шын батыр язучы Абдулла Алишның Шираттагы туган көне дә тарих битләренә язылды. Ул табиғатның бар матурлығын, кішілерінің көңіл халетін көре, һәм аның бүтін ішкәліклерін ақ қағызға чыра олатырған рәссам. Сөзіміз Ульян шәһәрінде яшәп ижат етуші Гүзәл Әхмәдуллина турында бара. Біз өлкәнің татар мәдәниет үзәгендә татар халық театрлары спектакльләрен, Сабантуй мәйданларын бизәүче күп кырлы рәссам янында булып, аның ижат серләре белән танышып кайттык. Сыр түгел, табиғатның бар матурлығын әйләнә тирәдәгеләрнең холық фигылын үзе аша үткәреп, аны башкаларга җиткерә алучы рәссамнар бик күп түгел. Белгечләр әйтүенчә, моның өчен институтларда, академияләрдә укып кына өйрәнеп булмый. Ул сәләт кешегә тумыштан, ана сөте белән үк бирелә торгандыр. Гүзәл дә әле балалар бакчасына йөргәндә үк кул астында карандашлар күрсә, ак кагаз битенә тәүге эшләрен ясый башлый. Бу шөгылен ул мәктәптә дә ташлый алмый. Әни белән әти башта хупламадылар. Алар инде художник рәсем ясаганны алар серьезный профессиягә санамадылар. Ул инде кәгаз буяу гына дип уйладылар. Чөнки кыз балага бит инде ашарга пешерергә, дигәргә алар инде хыялланганнар иде. Анасы мен бары бер качып булса да бик каты ни. Минем тырышлыгымны күргәч инде алар мине сәнгать мәктәбенә
урнаштырылдырдар. Мектепте укканда стена газетларын чыгарган гүзел эти әнисе каршы болса да, башта сәнгат мектебин аннары педагогия училищесының сәнгат графики бөлген тәмамлый. Диплом ішінде ол рәсім сәнгатының иң катлаулы жанрын сайлый. Ол бір түркім кішілер портретін ішлей. Портрет ясап карадым да бик ышады миңа ол жанр. Көп заказлар келе башлады по фото, портрет по фото. Миңа ыши кеше, вообще кеше ыши, аның характерлары. Шунсы кызық, тотар тілін кіметмішілі епетызлық қына білген шәйерді өскен қызны 20 елілік тотар мәдениет өзегіне ішке шоқыралар. Ол шында рахатланып тотарша сөйлешірге ирене дейінді. Чүнке мен бек сықландым тотар тіліні, бек байтыл екен, анда тотар тілінде орыс тілінде әйтілмей тұрған сөзлер бар. И бик тырыштым, өзім Эмет газетасы укып шулай ирендим. Һәр кешенең дә үзе яраткан ел фасылы була. Ни өчендер байтак рәссамнар күңеленә көзге табигать аеруча хуш килә. Миңа табигатьнең иң мөһиме ошы кескене. Кескене, чөнки төрле-төрле төсләр, кызыл, яшел, сары төстә. Шуңа күрә бик төсләргә бай безнең. Мұнан бірнеше ел бұрын бір жерлі шағир гүзелден өз кітапларына рәсім жасауын сұрай. Қорқыбырақ болса да, ол бұл ішке алына. Әр бір шағирына рәсім жасадым. Ну, башта рәсім жасағанша, аны бит әр бір шағирын оқып шықтым. Һәм үз аша үткеріп, аны ойлап, миңа жасарға бик ұшады. Сүз башында біз гүзеліне көп қырлы рәссам деген едік. Оның тағын бірнеше яратқан шығылы бар. Мен яратам түрлі-түрлі жанрларда. Әйтек, жостовская роспись, роспись по дереву, лоскутная мозаика, алмазная мозаика. Міне, например, жостовская роспись под нуста. Андавид, бір слой, екі слой бұларға дейш, башта қара фон. Ясым, анарсын істінейінде чәчәкілер. Бертерлі темный фон, светлый фон. Многослойный габуларга кюля, шынарга кюля алар бит киберге тейш. Бо мне үзім теккен костюмлер. Эм, бабайны ясадым. Ол соленый тестодан ясалган. Соленый тестодан мне. А костюмларын үзім тегіп, үзім чигіп ясадым. Анар яңа хынар бірләштірдім. Ну, например, роспись по чайнику. Был Савантуйда берген чайник, у иде глиняный чайник. Мен аны в татарском стиле, в татарский национальный узор белән ясадым. Матрешкалар тоже в татарском стиле. У белье было светлое, у аппак иде. Заготовка соуса, да? Да, әйе. Он нашла мне. Калфак киген яук бәйләгән татар кызлары. Бір 15 ел элек мен татар вышивка белән тотындым шөгыльләнергә. Чөнки хәзер менә татар китапларында бар төрле-төрле татар орнаментлары, мөмкинлек бар хәзер. И вот шунда бусы хохламская русь, а бусы инде вышивка. Чиге. Ә менә бу сынга минем эшем. Бу на морскую тематику инде. Да, и силикон, и мышлы һәр бер менә бисерны мышлы накладываю, так вот она прилипается, и сюда накладываю, например, на каждую клетку. И, например, вот... Нәрсе ясаваның бар? Вот шынды розочка меня заинтересовала, чинки кухня да минем роза тем, тематикасы. Мында общие 600 тысяч бисеринок. И вот, да, на каждую клетку свой оттенок. Гүзел татар мәдәният үзәгендәге татар театрының бизәүче рәссамы да. Ул дистәләгән спектакльләргә декорациялар эшли, артистларга грим салу буенча да осталыгын санап карый. Ә кайбер спектакльләрдә үзе дә уйный. Туфан Миңнуллинның Әниләр һәм Бәбиләр әсәре шуларның берсе. Рәссам буларак Гүзел бөтен Россия өлкә күләмендә узучы байтак күргәзмәләрдә, рәсем конкурсларында катнаша, призлы урыннар ала. Зоқ еллардан берле зур иштимағи ішшенлігі, әм рәсім сәнгатіндәге оңышлары үшін ол үлкә губернаторының мақтау грамысы біленді бүләкленді. Ә келесі елінің ғинуарында тотар мәдениет үзәгінде Гүзел Әхмәдуллинаның бірінші шәхси күргәзмәсі ашылашақ. Мөхтәрәм қаңқардашылар, мәлі шының білән біздің бүгінгі тапшыруыз ақырына яқылашты. Сіздің білән эфир долқынларында қақбат шырашқаған қадар құшлашабыз.